Минем Рамазан айым бәйгесенең максаты гаилә мөнәсәбәтләрен ныгыту, ислам динен популярлаштыру. Исеменнән үк күренгәнчә Рамазан айының өстенлеген күрсәтүдә бер максат булып тора. Теге бала битендә ниндидер әйбер ясаганда, рәсем ясаганда, язганда ул барыбер үзе генә язмый. Шуның өчен бу минем Рамазан дигән конкурс ул теге баланы гына үзенә җәлеп итми, чөнки балага барыбер кагаз сатып алырга кирәк. Рәсем ясый икән, рәсемгә әсбапларны сатып алырга кирәк. Һәм шул нисбәттән үзенә күрә бу гаилә рәсеме дип татасак буламыны. Үзенә күрә бер гаилә белән берлектә, әти, әнисе беләнме, апасы белән берлектә ясаган рәсемнәр дип күрәбез без аны. Бәйгедә 49 бала катнашты. Конкурска эшләр 3 номинациядә кабул ителде. Рәсем номинациясе 1-4 сыйныф укучыларына адресланган иде. Язма һәм видео язма номинацияләрендә 5 класстан 11 сыйныфка кадәр укучылар катнашты. Рәсем номинациясендә 1 урын Даниил Митрофановка бирелде. София Чарыева 2, Динә Шәгәрданова 3 урынны алды. Рәсемнәр белән 1 майга кадәр Мөслимнең туган як музеенда эшләүче күргәзмәдә танышырга мөмкин. Рәсем номинациясендә 1 класстан 4 класска кадәр балалар катнаша иде. 36 эш кабул иттек. Видео номинациясендә 4 класстан алып 11 класска кадәр балалар катнашты. 5 видео хезмәт алдык. Һәм инде язма номинацияда 6 хезмәт килде. Анда инша бар, шигырь бар. Рәсемнәрдә монда безнең основном композиция дигән евровидение композиция барып бәяләнә эшләр. Шулай ук живопись, декоративный эш һәм графика эшләре карап бәяләнә һәм эшләнгәннәр шундый эшләр. Язма номинациясына шигырьләр дә иншалар да килде. 1 урынга Элина Гараева лайык булды. Мәрьям Мәрданова белән Асылъяр Хәсәнова 2 урынны бүлештеләр. Искәндәр Закиров 3 урынга чыкты. Видео язма номинациясында Адилә Бәдретдиновага тиңнәр булмады. Изер Гараевка 2, Камилә Мәрдановага 3 урын бирелде. Бәйге җиңүчеләре Ураза гает уңаеннан балалар өчен оештырылган бәйрәмдә игълан ителде. Бәйрәм көнне әни белән әйдәгез чыгып карыйк дидем дә, туганнар белән шулай җыелышып, матур итеп видео төшердем, алар белән истәлеккә инде бу күп еллар үткәчтән шул хәтерләрне барлар өчен шундый рәхәт видео булды һәм бу конкурска җибәрергә дип уйладым. Шуның белән 1 урынга лаек булдым. Миңа бүләк бирделәр, инде бик лаеклы. Рәхәт, әйбәт бүләк бирделәр. Кичә инде вебинарларымны шул планшеттан карап укыдым. Конкурс турында мин интернеттан белдем һәм әбигә әйттем. Әби миңа булышты. Без аның белән бергә шигырь яздык һәм шигырь белән мин шул конкурста катнаштым һәм 1 урын алдым. Рәсем номинациясе җиңүчесе велосипед, калган 2 номинациядә җиңүчеләр планшет белән бүләкләнде. 2-3 урыннарга чыгучылар дипломнар һәм кыйммәтле бүләкләр алды. Бәйгедә катнашкан һәркемгә рәхмәт хаты һәм истәлек бүләге тапшырылды. Римма Авзалова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.